Йейдің бір матур мәлінде Мәжит Ғафур исемендәге Башқұрт Дәүләт Академия драма театры коллективы Һабантуй урынына Иглин районының Ләмәт буена юл алды. Ял итергә китеп барабыз. Аллага шөкер, отпуск башланды. Кен тау йөреп кайтырга яхшы. Артистларның ярты гомере тәгәрмәс өстендә үтә тиергәле була. Гастроль һәм фестивальләргә гомумән озын юлга сыгу улар өчен көтүп алынган бер мәргән. Юл менән өйрәнгәнбез, юлда йөреп күнеккәнбез. Юл безнең өчен кайдалар алыска чакырып торган бер нәмә кебек. Бәхеттең бер өлеше ул безнең, язмышыбызның бер өлеше. Яктылыкка чакырып торган бер Автобуска өлеше. ултырып, ерак кына юлга китәһе килеп тора һәр вакыт. Кыска гына юлга бер Юматовга гына барып килә, ераграк китәһе килә дип. Шулай күнегелгән яшьтән йөреп, озак юлдар йөреп, шуңа күрә әле бына безнең күмәкләп шулай коллектив белән сыгу үзе бер байрам, үзе истә кала торган бер байрам. Ошо юлга сыккан, ошо юлга карап бару минең күңелемде асып ебәрә. Минең күңелем ничектер күккә оскан һымак була мен. Юл ул безнең ниндәйдер теге символ һымак ул. Ул юлдар безнең өчен бәхет юлы гына ул. Бәхет юлы гына ул. Элекке вакытта бездә аек шоферлар булмай торган иде. Элекке гастрольдер вакытында менә безнең башлаган усурдарда менә шундай хәлдәр исемә төште. Менән һау юлы менән йөреп ятабыз, шулай кайһы яктарда йөргәнем хәтеремдә түгел, ниндәйдер бер таулы урындан. Теге искән шоферга әдрәк кенә замечаниелар әйткәннәр ине ул артистлар Арслан, Зәки Арслановаларында, теге Гата Арслановтармы инде шулай хәтерләйм. Теге рус егете рульды ташланыла, тауга таба төшеп китеп барабыз, тауга түбән был якта буа. Машина менән, автобус менән. Ул вакытта автобусларда хөрт бейне бит инде, теге коробка автобуслар гына ине. Шуннан без рульһез шофер артка бардыла, ултырды үпкәләп. Шунда арабыздан хәтерләмәйм кем булды. Рульгә ултырып, тормозына басып, әкрен генә әйтеп төшеп киттек. Шунда безнең үлеп терелгәнлек менә. Безнең артистларның гомере гомумән гастрольгә сыкһак, менә машина йөртүчеләрдән, водительләрдән зависит дигәндәй. Хәзер Аллага шөкер дип әйтәһе килә. Менә безнең эсмәй торган, үз эшләренә серьезный карай торган. Шуннан артистларга замечание хайдар, семечка шаһарга ла кушмайдар, нидә менә үзенең ошо автобусын үзенең фатиры күк тоткан водительләр безнең театрыбызда эшләй. Инде күз генә тимәһен. Һабантуй сак урынга китеп барганда театр коллективы егетләренә Алмаз Амировтың юл буена төшеп киткән машинаһын күтәреп сыгарга туры килде. Бәхеткә күрә машинала һәм уның пассажирлары ла имен. Һабантуй урынына барып киттек дигәндә генә легендар театр барган автобус баткакка батты.
Халык мәкалендә әйтелүенсә, күмәк көс яу кайтара тиелһә лә, автобусты баткактан күпме генә этеп сыгарга тырышалар да, бер нәмә лә килеп сыкманы. Коллективка сара урынына йәү генә атларга туры килде. Here we go. That's it. That's all there is to it. Everybody now, here we go. It's a brand new version of the do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's a hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove. Let's try it. Мәҗит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры оештырган һабантуйда ат сабышы һәм һыргалыкка үрмәләүдән тыш, борындан килгән бар халык уеннары ла шартына килеп үткәрелде. Ятып калгансы атып кал дигән ният менән барыһы ла уеннарда әүдем катнашты. Был сараны оештыручылар байрамга җитди әзерләнгән һәм һәр уенда катнашучыларга кыйммәтле бүләкләр каралган. Uyanamadan ikincisi ölüşün başlaydı. Yumurtkalar bilen yürüyün.
быйыл бигрәк тә матур, чөнки ошо тиклем матур күркәм Ләмәт елгаһы буенда ысын һабантуй оештырабыз. Быга тиклем сыга торгайны һәйбәт, ләкин менә ысынлап та ошо тиклем призлар алып, ярыштар, һабантуй ысын формаһында безнең улай үткәргән юк ине, ярыштар бар ине. Шуңа күрә быел бигрәк тә үзенчәлекле, бигрәк тә күңелле. Мәскәүдән укып кайткан яшьләребез шул тиклем итәгатьле балалар. Ошо балалар белән бергә тиңдәш булып эшләп йөрүләр үзе зур бәхет. Шул тиклем менә кеселекле улар. Күңелдәрен асып, янеңә керердәй булып хөрмәт итеп менә шулай торалар. Улар менән бергә бер рәттән эшләп йөрүе куанычлы ла, мәртәбәле. Театр коллективының күбеһе һабантуй уртаһында кайнаһа, кемдәрдер һыу буенда кояштан касып, күләгәлә ултырһа, икенчеләре иһә казан тирәһендә төшке аш әзерләнә. Агайдар ялтып буламы? Буламы? Нишләп булмаһын ти? Үзеңнең йирең, үзеңнең илең, үзеңнең телең, үзеңнең әһәм елгаһы. Бана русат симти берәләр. Бана үзеңнең дусларым дигән. Үзем дусларым бана әле танышып торабыз. Бана бу танышулар ул мәңгелек нишен дигәндә табигать ул кешене тудыра, тәрбияләй һәм мәңгелеккә дуслаштыра. Иң бөеге бүгенге көндә ул табигать. Нишен дигәндә ул табигать аның теле юк. Уның хөрмәте зур. Һаваһы ниндәй? Һавы ниндәй? Дуслары ниндәй? Бана ултырабыз, рәхәтләнеп көлеп. Үс әйбер бар. Ул йер, һау, кояш. Моны үс таган алар. Ошо үс таган кешеләр һәрвакыт ям бирә, юн бирә. Моны шуның өчен табигатьтан аерылгыһыз яшәһендәр кешеләр. Кайбер кешеләр әйтә, артистның тормышы ул сахна гына дип. Ахыр артистның шәхси тормышы булырга тиеш. Ул тулы канлы тормыш булган өчен уның гаиләһендә яхшылык булырга тиеш булган. Гаилә тормышы баласыга булырга тиеш. Шул вакытта әгәр дә уның гаилә тормышында ниндидер итешсезлек булай икән, аның профессиясен алашарлап та башка кешеләр бар. Әмма ләкин мин уйлыйм, артист күбрәк уйларын, хисләрен сәхнәгә менә. Шуңа күрә, әгәр дә һин гаилә кuraһың икән, мин хәзер 70 яшькә үткән хат шуны әйтәләр. Һинең эргәңдәге тормыш иптәшең сәхнәгә һине көндәшергә тиеш түгел, чөнки бер сорында сәхнә бара. Һәм ике сорныла. Шуларның гаилә дип әйтеп булмый инде. Икеһенә лә тигез көч күләргә тырышам инде. Чөнки бuna уйлайбыз, һинең бала-сагаларың булмаһа, эргәңдә якын кешеләрең булмаһа, танышларың булмаһа, уже шунда белә инде. Һинең тормышың тулыкканлы булдымы, юкмы? На старт! Внимание! Марш!
каты итеп эшләһәң, ялдың тәме була. Әгәр дә эшһез ыдалап йөрһәң, ялдың да тәме булмай. Әйтәләр бит, батырга ла ял кирәк дип. Шул батырларса эшләйһең дә, һәм ялың да шул тиклем тәмле була. На старт! Внимание! Марш! Мен топ менән ярышып өченче урын алдым. Низира Харуллина Урал Аминов гастрольләр буенча рекорд кылган. Бу дөресме? Был ысынлап та дөрес, безнең артистлар арасында быелгы яйке сезонда явыр алдынан гастрольләрдә иң күп Минзәлә апай һәм мин булдык. Шулай туры килде безнең репетицияларда. Кемдер репетицияларда катнашмай, репетицияларда юк, шулар концертларга йөри бит инде. Яйке ял алдынан. Шулай иң күп без Минзәлә апай менән булдык. Уйынсык кына булһа ла, уйнап кына булһа ла, менә кешенең нәмәкәйгә дәртле икәне күренеп кала бит инде. Менә көрәшче егетләребезне хәзер барлаясакбыз бит инде безнең театрда. Көрәшче егетләр. Казанга барып бер егетебез безнең көрәшеп урын алып кайткайны инде. Менә нидә фестивальдә. Бейеу буенча ла бит инде Беренче бейеу буенча безнекеләр беренче урында алып кайткандар. Менә шундай йыйыннарда күренә инде кешенең дәрте күренә. Ел буе көсөргән эшле иҗади хезмәт, бына шунда Медгел адагында бер нәмә булмаган һымак. Бит бына ял итеп, тагы ла ял итәргә сыккан һымак шулай бит. Ысынында улай түгел бит инде. Бына бүгенге ошо табигатькә сыгу, ул шундай күңелгә хузурлык. Бына бүген 31 градус күңелдә шундай шатлыклы хәл. Безнең электән дә коллективта шундай мотор юла бар иде. Милгә тамамлагас теплоходта берничә ел сагып йөренек. Шулай ук ял итү базаларына сыкканы булды. Шулай театрның бинаһында ла Милгә йомгак яһау юлаһы бар иде. Ләкин менә нәкъ Һабантуй рәвешендә узгару ул быел шундай башка килде, чөнки безнең театрда теге спектакль алып барганда, унда башкорт рухын сагалдырган, безнең гөрәгатьләрне сагалдырган спектакльләр байтак. Ул башкорт туен алып баракта, Нәркәс, Шәүрәкәйдә алып баракта, унда инде милли рух, милли булмыш ярылып ята. Шуңа күрә безнең башкорттың ул канында табигатькә сыгу, табигат балалары. Шуңа күрә быел менә халыкты ул эш барышында төрле хәлләр була, эмоциональ ниндидер кисерештәр дә була. Менә ул табигатьтә ул барыбыз да бер булып, бергә уендар уйнап, шул ниндидер эске тирлектәр булса, улар да хәл ителә. Без бер-беребезгә дуст һәм иптәш. Рамадан, ял окшаймы һиңә? Нимә һәнне гырыкшаны?
حتى أنا كيف أنا كيف Hawindik. هوندك Aralaştık, birleştik. أنت قرانا كيف Yarış karanlık. Ağaydar yarıştı evet. Һин зурайгас кем булырга теләйһең? من زرارات банкта эшлейм Банкта акча яратаңмы? Бүгінгі байрам ысынмағынаһында театр Һабантойы менің қарашқарма түгел, бар коллектив қарашына бик тә килеп сықты шикелле. Чөнки барының да кәйфе һәйбәт, шәп. Һәм иң беренче сиратта бұл балалар өчен, безнең актер балалар өчен үзе бер зур байрам булды. Бар ярыштарда әлбәттә актив катнашу булмады, ләкин бер генә ярышта катнашуым менән мин бик шатмын. Шул катнашуымда мендер Һабантойдың, менә ошо байрамдың бар матурлыгын, бар ярыш кәйфен тоеп калдым. Biz buna başlanık zadel işlenik indi bu sezonun adağında. Arslан Янбеков Хазина деген әйберді қоясақ күзгілікті Салауат Абузаровтың ол Хыялы деген спектакльді қойғайын, ол автормен бірге бuna бик оңышлы келіп шықты һәм дауам еттерге тілек білдірді бірге ішлеуді. Шунан мен айтытылған түндіні күзгілікті сығарымын деп ойлаймын енді. Онан дальше еще пландар бар. Фидан ағай Гафаров менен Нури апай менен bir спектакль қойырға ниет бар инде. Шул шәхестәр тормышынан оны безнең поэтесса язды. Ну әле пока секрет инде, ул роман формасында, повесть формасында. Шуны пьеса итеп әйләндереп эшләп ятабыз. Артабан байрам көрәш менән дәвам итте. Һабантуйдың төп бүләге һарык, борындан килгән юла буенча иң оста көрәшсегә бирелә. Бында да театр ир-егетләре ситтә калмады һәм һәр кем үз батырлыгын һынап карады. Мына әле генә һин үдеңдән зур кешене, өлкән кешене алып ташланың. Дөрес әйткәндә, икенче класстан бирле, икенче сыйныфтан бирле сыгыш яһаган юк иде. Онда ла бер үдеңдән дәүрәк бер класска үткән егет менән ул ертәл күргән егет иде. Тигем үзе күтәрә алып ташлар багайда ая инде. Шуңа мин яным китеп күтәргәйнем. Борылып өлгермәнем. Искә төште минең ике зоргымын. Шуны аркатып кабырга әдер имгәтте инде. Бүгендә агай әдрәк бер имгәт әвереп куйды, әмма ләкин үз каманы сөнки сынапта. Яшьлек шул дәрт теге. Теләк дигәндәй хәдәсер тора әлбәттә теге. Каванышлы үзебезнең халкыбызның гореф гадәте тәрнәм бере, ягъни көрәш халкы милли уен төрө төбәклек табар инде көрәш әйме. Шуңа күрә атайымдарым минем көрәшкән, хаттайларым, багайларым күрсәтә торгайны.
Hop! Taka! Давай, hop! Әмма Руслан Хасановка еткән көрәшсе булманы. Бил бирмәк батыр, бүләген коллектив менән бүлешмәк булды. Бұл харықты коллективқа бөлек итәм. Хәзер хуябыз да ашайбыз. Быйылгы яй битендә шундай матур һабантуй менән башланды театр менән. Һиңә әле һабантуйда нинди тәэсираттар? Без беренче мәртәбә был Иглин районында ошо ердә һабантуй үткәрәбез. Быга тиклем икенче ердә булдырган. Әмма быел нимә һәм охшай бында нисектер табигатькә без якынбыз. Бына һава эргәлә нисектер икенче төрле бында һава кояшыла бүген икенче төрле һәм әлбәттә артистларның кәефтәре бик күркәм. Шул ягымнан бүген нык охшай. Киния дурагыз кем булырга уйлый? Бу киния бит инде. Киния минең улым, әйе. Кем булаһың улым? Мин булам футболист и ярсы. Ярсы булам дисеңме? Артист булаһыңмы? Нинди ярда быйырлайһың улым? Кем проктарды? Я башкортча бер ярда йырламы? Не. Я Башкорттар китмәгән башка. Не, мин хочу ярланы. Давай ярла аттар. Ярlı at biz mengende, av bulduğuz heygen yerde, yılsa kıra izgi yavga, kılıç bildirdi, bulmanı yaş Башкорт kaydardı. Visla Атысырды изги яуза. Атысырды изги яуда, Visla одердуна тиган, алып ердарды. Афарин. Ярдарды Фируза үҙең өйрәтәме киниягә? Әйе, үҙем. Ҡала ерендә булғас нисектер тел барыбер дә руссаға өйрәнеп кителә. Балалар бигерәк тиҙ бит инде руссаға өйрәнәләр китәләр. Шуға күрә телде онотмаһын дип тырышабыҙ инде. Без шул тиклем күмәк бер икән. Без шул тиклем дәррәү, мин яшьтәргә хакланып ултырдым. Бүген көрәш буенча безнең Миякә егете, безнең Дим буе егете беренчелекте алды бит инде. Ул Руслан Хасанов өчен куанып ултырдык. Шуңа без менә мәсәлән аркан ярышында катнаштык әйме сара. Әйе, еңелдек. Безнең апайдар теге як безнең каршы якта бит инде безнең апайдар сыккайны. Теге безнең костюмершалар реквизит цехынан дәү генә апайдар. Әмма ләкин ярышып бит еңелеп куйдык. Еңелеүебезнең сәбәбе шунда, актрисаларга бит инде теге вес үстәмәс кирәк, артык ашарга кирәкми. Менә шу яшелсә емеш белән туклануның калсафаты булды ул. Гәрләндерде, конечно, гәрлән. Әйе, алдан әзерләнү булманы. Ит ашап әзерләнгән булһа, барыһы булган булыр. Гәрләндерде, әмма ләкин яйлап кына теге аташлы дип әйтәгәндә ул нидән. Шулай да катнаштыгыз бит? Катнаштык инде, бейенник менә рәхәтләнеп токмак әйттек бит инде. Менә мин бию марафонында катнаштым әле. Беренче тапкыр катнаштым, ондай марафонда үткәрелгән юк иде әле. Бүген гомумән һавантуй ярыштарында катнашу ул менә көрәшче сифаты, кешенең көрәшче сифаты булу дигәндә аңлата бит. Менә ошо яктан бына карап йөрибез әле Наурыз фестивалендә Казанда бар төрки телле халыктар, актерлар йыелып бына шул күркәм һавантуйда катнашкайнык, унда без бөтенләй катнашманык. Әйбәт. Ләкин бүген дә менә бер генә ярышта катнаштым, үзем өчен әйтәмен инде. Гомумән бына ошо катнашу ул көрәшче сифаты, шуның өчен үзегездә булмаганда ла булдырырга кирәк дип үзем өчен ниндәйдер мин дә һиңа кушылып әйтәм, ул сәмләнү тудыра. Әйе, сәм тудыра кешеләр. Ул ысынлап та бик кирәк икән бына. Шундай сыгып, шулай итеп ял итү, ысынлап та сәмләндерү кешене
бик тә килешеп калды ул. Сын мәгънәһендә ысынласа бөтә ярыштарда кем кандашкан, мин ихлас күңелдән яхшы яктан көнләшәм, чөнки ул теге ниндәйдер үзеңдә тулкынлану, адреналин өстәй бит. Шул яктан бөтә нервлар, бөтә ниләр ял итә дип әйтәм мин. Шуның өчен киләсәктә фәһем алып без икенче Һабантуйда белмәйм. Бүген менә иртән ямгырлап, болытлап торгас бик тә күңел кителебрәк, нимә булыр икән, сирәкәй дип шомланып килһәк, әмма ләкин Ходай Тәгалә безгә бик тә менә ни күрһәтте бит инде. Табигать бик тә уңай булды, нык эсендә халкында түгел. Бик тә шатбыз. Һабантуй кызгандан кыза барды. Бер кемдә ярыштардан ситтә калмады. Башта катыкка тыгып 5 сумлык тимер аксаны сыгару күк халык уйныла зур кызулык белән барды. Ярлап куйма, хатыгы сиңдә. Башкирская плясовая. Ләмәт буе гөрләп торды. Һабантуйды артабан бию марафоны дәвам иткән. да мин шатланып торам. Чөнки буна күрәһегез үзегез бит безнең яшьләребез күп. Театрда буна күп яшьләр килделәр. Шуныһы буна мин рәхәтләнеп, мин кинәнеп карайым уга. Чөнки безнең арттан килгән поколение бауын дип әйтәбез бит инде. Уларга калдырабыз бит инде буна эстафетаны. Шуның өчен буна безнең театрда улар дәвам итә. Театрның тарихын, уның иҗадын улар дәвам итәргә тиеш. Һәм шул ук вакытта буна урта буын артистларда безнең ныклап кына буна әле нык торалар, нык эшләйдәр, буна матур образлар тудыралар, репертуарда катнашалар бик әүдем. Һәм шул ук вакытта олылар да бар безнең. Буна шундай преемственность поколение дидәр бит инде. Буна безнең театрда шул нәмә хаклана килә, Аллага шөкер. Шуның өчен без буна үрнәк булып торырга тиеш. Без үзебезнең театр сәнгатен югары бийеклектәрдә без уны үстерергә тиешбез, һәм без уны хакларга тиешбез, һәм киләсәк буыннарга без уны тапшырырга тиешбез, һәм үстерергә әлбиттә.
тормыш мына бер төрле булһа, сәхнә безнең хыялыбыздагы тормыш. Һәр кем шундай яшәргә теләй, шундай икенче тормышы булуын теләй. Мына безнең шулай ике тормышта яшәгән күк, һәм үз гомеребезне үзебез озайтып яшәгән күк. Минем өчен бына шулай. Сәхнә ул хыялдагы тормыш. Әгәр дә тормышта ниндәйдер кыенлыктар булган хәлдә лә, бына сәхнәгә сыгып, үзеңнең яраткан ролеңде уйнап, тамашасы алдында бер 2-3 минут баш иеп торасың икән, тамашасы һиңә кул сәпәкәй итә икән, бөтен кайгы хәсрәтләрең, авырлыктарың онытылып китә. Бына сәхнә шул ул. Сәхнәгә килгән кеше сәхнәнән китә алмай. Ул уның менән агулана һәм адакы гомеренә тиклем шул сәхнә менән яшәй. Ни өчен артистлар пенсияга киткәч тә бирешә башлайдар. Бына шул сәхнә итмәгәнгә бирешә башлайдар. Тамашасыннан энергия алмаган өчен. Хәзер 7-нче сепар. Унутмайбыз, поддерживать итәргә әйдәгез. Ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з морозу звела. Опа-опа, цілую разів 40, що мене нема, підманула, відвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з морозом звела. Шулай итеп, Мәҗит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт драма театрының матур традициягә әверелгән байрамы дискотека менән тамамланды. Батырга лаял кәрәк дигәндәй, ел буе көсөргән эшле иҗат итеп, хезмәттән арынмаган театр әһелләре ысынлап та шәп ялгалай. Диски лапочки, идите скорей сюда, танцевать, словно бабочки, будем до утра.